Qozанда күренекле шагыйрь, журналист, дәүләт эшлеклесе Роберт Миңнуллинга истәлек тактасы куелды. Әлеге чара шагыйрь яшәгән йортта Толстой урамындагы 16-нчы йортта узды. Чарадан безнең чираттагы репортаж. Шагыйрь исеме Татарстан Язучылар берлеге инициативасы белән мәңгеләштерелде. Күренекле шәхесләр аны җылы итеп калды. Ул шаклы кешегә мәрхәмәтле менә язучының йөрәгеннән чыга торган Роберт аның шигырьләре. Аның дөресен әйткәндә инде безнең андый шагыйрьләребез бар. Һәрберсенең халыкка барып җитәргә үз ысуллары бар. Роберт Миңнуллин аларның иң талантлыларының берсе дип әйтелә. Аның шигырьләре балаларга багышланган, өлкәннәргә багышланган, бүгенгесенә, киләчәгенә багышланган. Күбесе җырга әйләнделәр. Аның сүзенә язылган җырларга күп милләтле республикада тәрҗемә ителде күп кенә телләргә. Роберт кайда гына бармаса да, мин аның белән еш һәм күп халык белән очрашырга туры килде. Кайнап торган аудиторияларга кирип, чыгыш ясап, ул ипләп кенә сүзен башлап, бик хөрмәт итеп аудиторияны менә шулай иттереп, андыйга бик әзер кеше иде. Роберт Миңнуллин күп телләргә тәрҗемә ителгән 70-тән артык китап авторы. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, шулай ук Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты. Аның шигырьләренә Сара Садыкова, Рөстәм Яхин, Резида Әхиярова, башка атаклы композиторлар җырлар, романслар язды. Бу әсәрләрнең күбесе милли музыка сәнгатенең алтын фондына кертелде. Мәкаләләре, ялкынлы чыгышлары әле дә актуаль. Аннан соң ул бит менә балалар фондының да җитәкчесе булды. Телевидениедә күпме әдәбиятны пропагандалаган тапшырулар алып барды. Һәм һәрвакыт әлбәттә әдәбиятка киләсе яшь буынның язмышы белән кызыксынды һәм аларга һәрвакыт ярдәм итәргә тырышты. Бу җәһәттән менә Мәдәният министрлыгы инициативасы белән әлбәттә без дә кушылдык. Балалар өчен әсәрләр язган авторларга Роберт Миңнуллин премиясе булдырылды. Роберт Миңнуллин берничә чакырылышта Татарстан парламенты депутаты булып сайланды. Бер чакырылышта Дәүләт Советы рәисе урынбасары булып эшләде. Ул чынлап та аксөяк, затлы кеше, югары сәнгати зауыклы кеше. Ул аның иҗатында да чагылды, үзенең тормыш рәвешендә дә, фикерләрендә дә, аралашуда да. Андый кешеләр сирәк, кабатланмас шәхесләр алар. Берничә ел Казан телевидениесе студиясендә әдәби нәфис тапшырулар баш мөхәррире булды. Шушы елларда иҗаты чәчәк атты. Гаиләсендә олы җанлы, киң күңелле ир һәм әти буларак зур хөрмәткә лаек кеше иде. Робертның киткәненә инде 3 ел булып килә. Без аны 1 секундка да оныткан юк. Без аны гел сагынабыз, юксынабыз. Өйдә дә шундый ук йомшак иде ул. Йомшак дисәң дә, мин аны менә балаларга да, ул үзенең карашы белән, үзенең жестлары белән, үзенең менә елмаю белән дә без аны аңлыйдыр. Әдипкә истәлек тактасын кую тантанасында атаклы язучылар, шагыйрьләр, иҗат оешмалары вәкилләре, аның шигъриятенә гашыйк гади кешеләр катнашты. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары.